Шурубызның кунакхана сәхфәсе белән дәвам итәбез. Бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты, танылган җырчы Лилия Муллагалиева. Лилия, исәнмесез? Хәерле иртәләр, Илдар, Ландыш, хәерле иртә, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Тормышта нинди яхшы әйбер бар дип сораса килә яңгырлы төксө көннәрдә? Йокы туя. Анысы әйбәт, позитив. Иртән йокы туя. Дөрес. Чөнки яңгырлы көндә ничектер иртәрәк ятасың. Шулай. Бүтән эшне кайдыр куясың да, ничектер яңгыр яугач ятып йоклыйсы килә. Аның каравы иртә белән яңгыр яуып торганда йокыдан торасы килми бит әле. Ансы да бар. Менә минеке киресенчә. Шулаймы? Менә монда характерга бәйледер инде. Лилия тормыша булдырамы, 4 бала көтеп тора. Инде менә Болгар радиосы концертына әзерләнәбез бит инде. Кәефләр ничегрәк ул мәсьәләдә? Җиңсез гына эшлисездер инде. Әлбәттә, чөнки бик җаваплы һәм көтеп алынган безнең елда була торган концерт. Минем беренче тапкыр катнашуым, шуңа күрә мин бигрәк тә дулкынланам. Башка елларны инде башкаларның чыгышларын карап, шулай күзәтеп, кайвакыт кызыгып та карап торганым бар иде. Бу ел инде үземә яңа ел үтү белән, шушы мин бит инде беренче айда ук кирип калган кеше. Әле кеше аңнамас вакытта ничектер мин кирип калдым дип әйтәсем килә инде. Чөнки ел буена барыбер елның уртасында яисә ел ахырында катнашу ул авыррак. Чөнки инде әйтик, бөтенесе дә уяна башлыйлар җырчылар, бөтенесенең дә катнашасы килә башлый. Бер сер әйтәм инде. Чөнки киләсе ел бит җитеп бара. Башкалар шулай ук тизрәк кирип, тизрәк электреп алырга кирәк дип әйтәсем килә. Чөнки ел дәвамында ул бит инде 12 генә ай, 12 айда ай сайын бара торган хит-парад булгандыктан, шуңа эләгеп һәм чыннан да үзенең җырың белән тамашачының мәхәббәтен яулап алырга кирәк. Чөнки монда җырның уңышлы булуы да бик зур мөһим. Һәм халык күңеленә керә алуы да мөһим. Тамашада нәрсә тәкъдим итәрсез икән? Минем җырым гөрләвекле балачак. Җыры белән без чыктык, Гөләрә Шәрипова сүзләренә ки үземнеке. Безнең җыр менә кайбер җырны бит карап җырлыйсың, а кайбер җырны тыңлап җырлыйсың, әйме? Тыңлыйсың. Менә бу тыңлый торган. Теге карап, күреп ниндидер визуаль җыр түгел. Бу уйландыра торган, балачакка кайтара торган һәм һәрбер кешенең тормышыннан әйтик үткән мизгелләрне күңелгә китерә торган шундый җыр. Шуңа күрә анда миңа калса артык булыр. Минем кырыйда биючеләр дә кирәкми. Әйтик, монда фақат менә шушы җырны дөрес иттереп халыкка җиткерү. Аның эчтәлегенә игътибар итәргә кирәк демәк. Гомумән менә еллар узган саен җырларның эчтәлегенә, ниндиләренә күбрәк игътибар итәсез үзегез? Ниндиләрен сайлыйсыз? Тематик яктан. Ул менә чыннан да яшь барган саен тирәнрәк керәсең. Хәтта үзең үзгәртәсең. Чөнки яшьрәк чакта ничектер менә җилкенчәгрәк, шундый җиңелрәк, кайбер сүзләрне әле төшенчәсен аңлап та бетермисең дигәндәй. Инде гомер, тормыш үзенекен барыбер итә һәм күп әйберне яши аңлыйсың һәм кичерә аңлыйсың, үзеңнең җилкәңә төшкәч кенә аңлыйсың дигәндәй. Мин инде хәзер бик игътибарлы ул яктан. Чөнки шигырь язучылар бик күп, киен инде мин үзем язам. Хәтта ки язучыларга мин инде әйтәм, мин ки җибәрмәгез дип, чөнки һәр WhatsApp булгач бит инде әле берсе, әле икенчесе җибәреп кенә тора. Мин сөендереп. Телефонны тутырып. Аренда ясау рецептлары белән бергә инде. Шуңа мен әйтәм, сүзләргә миңа җибәрегез. Сүзләрне инде менә шу бу тирәсендә булайрак, бу тирәсендә булайрак дип шунда бергә уже эшләп бетерәбез. Лилия моннан 20 еллар без сезнең белән бергә эшләгән идек, бик бергә эшләп йөри идек гастрольләрдә дә. Мин күргәнем юк, сезнең җыр язганы бу соңрак елларда барлыкка килгән ачылган бер сәләт булды ахыраймы? Ул ничектер үзеннән үзем менә шулай. Минем мәктәптә укыганда ук 1-2 җыр язганым бар иде, көйләрен. Ләкин ул ничектер ялгышып кына миңа килеп кергән җырлар булгандыр күрәсең. Менә әйтик, икенче кызымнан соң инде, икенче баламнан соң минем инде каяндыр шундый менә. Килә. Ничек өлгерәсез? 4 бала анасы, сәхнә йолдызы.
Һәм уңган хуҗабикә, без инде сезнең интернеттагы сәхифәләрегездән күреп торабыз, әйме? Ничек өлгерәсез? Вакытны дөрес бүлүдән киләме ул? Яисә кайбер нәрсәләргә күз йомарга кирәкме? Концертларда оештырасыз бит әле, җәмәгать эшчәнлеге дип карарсыз. Инде ул читтән караганда нык өлгергән кебек инде. Күбәйбергә өлгереп битеп булмый инде. Ансын инде үзем генә беләм дигәндәй. Ну, тырышабыз инде. Һәр балалар да уже кулдан әзрәк Төшә башлагач. төшә башлагач. Олылары кичерәкләрен карый әйме? Алар белән җиңелрәк, аннары тормыш иптәшем дә, Аллага шөкер, ул бөтен күбәйберне үз өстенә ала. Инде яши бер-береңне аңлап бетерәсең бит инде баштарак эшләр бүленә иде, хәзер уже бүленми. Шул нык булганда иҗат кешесенә иҗат итүе дә җиңелрәк. Шулай. Илһамны кабул итүе дә җиңелрәк. Бик зур рәхмәт сезгә, Лилия. Димәк, 11 декабрь көнне Болгар радиосының милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасында сезне күрәчәкбез. Көтеп калабыз. Тамашачыларыбызны да экраннар кырыена көтеп калабыз, чөнки бу безнең онлайн барачак. Рәхәтләнеп, үзегезнең тәмнүшкаларыгызны алдыгызга куеп, туганнарыгыз белән җыелып, шундый бик матур концерт карап, күңел ачып, бер җырга, моңга сихерләнеп утыра аласыз. Тәмлешкәләр арасына ниләр җиләк-җимешләр, яшелчәләр кыстырырга да онытмасыннар. Хәзердә Сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур мені чакырган өчен. Уңышлар. Сезнең белән саубуллашып, тамашачыларыбызга нәкъ менә сезнең башкарудагы җырны тәкъдим итәбез.